Дуслар, сәлем! Галәмнең җир шарының шаккаткыч үзенчәлекләре турында күп сөйләргә була. Әмма иң кызыклы фактларның берсе ул җирнең тарту көче, ягъни гравитация. Гравитация турында законны 17-нче гасырда танылган физик Ньютон формалаштырган. Әйе, минем шундый үзенчәлегем бар. Гравитация аркасында bütün нәрсә тулысынча минем өслектә тора. Йортлар үз урыннарында тора. Самолетлар һәм вертолетлар очканнан соң да кире җиргә кайта. Бала сикеренгәләп космоска очмый, яңадан җиргә баса. Җир шары, әйтче, ничек соң син шундый көчне үзеңә буйсындырдың? Димәк, теләсә нинди әйбердә иртәме, соңмы синең өслеккә төшә. Тарту көче теләсә кайсы предметның авырлыгына бәйле. Предмет ни кадәр авыр булса, гравитация шул кадәр күбрәк. Күз алдыңа китер әле, галим. Бер кулыңда таш, икенчесендә каурый. Кайсы җиңелрәк була? Әлбәттә, каурый! Димәк, ташның тартылу көче зуррак. Җирнең иярчене булган ай шулай ук гравитация канунына буйсына дип ишеткәнем бар. Бу дөресме, җир шары? Ничек кенә әле? Айның җиргә тартылу көче океаннарга зур йогынты ясый. Ул су күтәрелешләрен һәм су чигенешләрен китереп чыгара. Гравитация җир шарында гына шулай көчлеме? Башка планеталар җирдәгедән аерылып тора. Мәсәлән, Марста гравитация көчсезрәк, Юпитерда көчлерәк. Иксез-чиксез галәмдә гаҗәеп әйберләр шундый күп. Бүгенге белемнәр өчен рәхмәт сиңа, җир шары!